Хәерле кич исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, эфирда Сабадул канары телевидениесе. Сезне зәңгәр экраннар каршына җомга көн чыгарылышын карарга дәшәбез. Атна информацион программасында хәбәрләр белән сезне мин, Әлмирә Мәүлитова таныштырырмын. Районыбыз хуҗалыклары терлек азык әзерләү кампаниясына кереште. Һәрбер хуҗалык печән әзерләү, сенаж салу, терлекчелек биналарын ремонтлау кебек эшләрне комплекслы алып барырга тырыша. Кышкы чорда мул продукция алуның нигезе ныклы азык базасы булуда. Шуны истә тотып, җаваплылыгы шикле җәмгыятьләрдә терлек азыгы хәзерләү буенча эш темплары арттырыла. Җаваплылыгы шикләнгән Юлбат җәмгыятендә азык әзерләү башка хуҗалыклар белән чагыштырганда быел соңлап башланган. Бу әлбәттә күпмедер күләмдә һава шартларының начарайып торуы һәм явым-төшемнәр булуы белән дә бәйле. Тик шулай да яңгыр явының файдасы булмый калмаган. Узган ел белән чагыштырганда быел уңыш бермә-бер артык дип куаналар. Бары тик азыкны вакытында җыеп алырга гына кирәк. Бүгенге көндә безнең ике ургыш эшли. Берсе күп еллык үләннәр нура, икенчесе донник нура, ике ургыш эшлибез. Бер ягуар белән синаж сала башладык. Бу инде урган массаның дымлылыгы белән дәген бәйле, шул бер ягуар белән генә эшләүнең, аннан соң инде бозга кайткан массаны дагын вакытында тиешенчә таптап бару кирәк. Ике ягуар белән эшли башласак, ул инде сыйфат югала башлый. Нашыл бер ягуар белән әлегә өлгереп торабыз. Юлбат җәмгыятендә сенаж саласы мәйдан 400 гектарга якын. Шуның 300-е күп еллык үләннәр, 100 гектары дольник. 300 гектарның 200-е бүгенге көндә инде урылган. Хәзерге вакытта алар дольникны уру белән мәшгуль. Соңгы күп еллык үлән басуы калып бара. Үләннәр тулы бутанизация фазасында бүгенге көндә ала торган моменты гына дип әйтик инде. Бу бәйле рәвештә быел азык катнашмалары мәйданнарында арттырдык. Юлбат ягында ул безнең 500 гектарга якын җыела. Күп еллык үлән мәйданнары дөрес инде әзрәк чагыштырмаса, 300 гектар сенажга алына торган мәйдан бу әзрәк инде безнең өчен. Алдагы елларга инде без моны арттыруны күздә тотып эшлибез. Быел дагы 325 гектар мәйдан чәчтә үләннәр чәчтек. Шуны истә тотып инде һава торышлары быел азык культуралары үсүенә гомумән инде культуралар үсүенә бик уңай килде. Яңгырлар вакытында яуды, көннәр дә салкынча торды, кырткыш бишәкләргә дә үсергә артыгын ирек бирмәде. Инде алырга дагын, алып бетерергә дагын көннәре булса, инде техниклар әзер, үзебез җегетләр эшлибез дип торабыз. Шул азыкны югары сыйфат белән вакытында базарга салып куярга иде. Техника иртәнге 6-да басукырларда була инде, анда алар кичке 8-гә кадәр эшли. Урылган масса 50-70% дымлылыкны тәшкил итәргә тиеш. Әзрәк кипшергәч, тураклау эшенә керешсәң дә була. Ел бит инде берсе-берсенә ашап килми, явымлы һава торышлары дагы була. Шуларны истә тотып инде без соңгы елларда бары тик консервант белән генә салабыз. Сенажны бу инде күпмедер югарырак дымлылыкта дагын эшләргә мөмкинлек бирә. Төп бурычыбыз сенаж чокырына кайткан масын дөрес итеп таптатып вакытында ябып кую ди. Юлбат хуҗалыгы баш зоотехника Энҗе Хаҗиева. Безнең хуҗалыкта ел ахырына 1400 баш терлек көтелә ел ахырына. Шуңа безгә бу малларны асрап чыгар өчен 14000 тонна сенаж кирәк, сенаж сеус кирәк. Инде күргәнебезчә кормовой культуралар үсәләр. Шәт ел ахырына карма әзерләү сезонына булырлар дип шандырып калабыз. Җәй тиз уза, терлекне кыш дәвамында сыйлау өчен хуҗалыкларга тәүлекнең һәр сәгатен нәтиҗәле файдаланырга кирәк. Җир кардан арынып, көннәр җылыту белән районыбызда төрле төзелеш, ремонт эшләре башланып китте. Ә бу атнада безнең иҗат төркеме Килдебәк авыл җирлегендә баручы эшләр белән танышып кайтты. Килдебәк авылына кергәндә сул якта төзелеп килүче йортлар күпләрнең игътибарын үзенә җәлеп итә. Әлеге 3 йорт киләчәктә шушы авылга эшкә кайткан яшь белгечләргә арендага тапшырылачак. Тулысынча сафка баскач үз бәясе 1,7 миллион сум булыр дип исәпләнелә. Мәйданнары 72 квадрат метрны тәшкил итә. Икесе кызыл кирпечтән, берсе такта щиттан эшләнә. Төзелешне ПМК 159 оешмасы башкара. Бүгенге көндә биредә 10 кеше хезмәт куя. Бу йортлар барыннан да бигрәк яшь белгечләрне авыл җиренә җәлеп итү максатыннан эшләнә ди җирлек башлыгы Нияз Захидуллин. Бүгенге көндә Килдебәк авыл җирлегендә
төзелешләр алып барыла. Әлбәттә, алның авыл буенча караганда хайран зур дип әйтсәк ялгыш булмас. Менә икътисаддан карасак, уң якта безнең аренда буенча төзелә торган йортлар 3 йорт төзелеп килә. Аның берсе инде эксперименталь рәвештә тактадан дип әйтсәк тә була. Әмма тактадан булса ул шул брус өйгә тора, якынча анда калынлыгының 18 сантиметрга чыга. Һәм ул сайдинг белән тышлана. Бу йортларда безнең инде иң беренче чиратта авылны яшәтү өчен әлбәттә авылга кешеләр, эшчеләр кирәк, эш урыннары кирәк. Эш урыннары булган чираттадан специалистлар кайда, алар кайда булса урнаштыра кирәк. Шул максаттан чыгып инде менә авылда шу программа нигезендә безнең 3 йорт төзелеп килә. Алга табанда әгәр дә дөнья үзгәреп китмәсә тагын Токтарда Мәртин авылындан шул планга кертелгән төзелеш аренда йортларының. Бүгенге көндә монда ПМК 159 организациясе әлеге эшне башкара. Алар йортны төзеп киләләр. Анда 10-га якын кеше эшләп килә. Берсенең түбәсе ябылды, икенчесенең түбәсе ябу стадиясында тора. Өченчесе инде шулай ук фронтоны күтәрелеп, шушы көннәрдә түбәсенә керешәчәкләр. Җитәкченең әйтүенә караганда, ПМК 159 организациясының төзелешенә алар хыяллары буенча инде беренче йортны 1 айдан, калганнарын бөтенсен тапшырырга ниятләр 2 айдан. Алла берсә, якынча республика көненә бу йортлар тапшырылып көтәбез инде. Калганнарында безнең коммуникациялар буенча аларны урнаштыру, тәртипкә китерү буенча эш алып барыла. Шулай ук Килдебәк авылында авыл җирлекләрендәге урамнан норматив состояние китерү программасы нигезендә 461 метр юл төзү каралган. Бүгенге көндә МДСУ бер оешмасы эшне башлап җибәрде. Аларның техникалары килдер, алар инде кыштан ук щебенкаларны, кымнарны ташып куйганнар. Шуңа күрә алардан бу эшне мин ышанам инде шу якын арада тәмамларлар. Шулай безнең үзара салым буенча дагы 3 авылдан юл салу планга кертелгән. Бүгенге көндә аукцион үтте. Һәм аны ПМК миллиарасы оешмасы үтте. Һәм шулай ук якын 10-20 көндә алар бу эшкә керешәләр дип торабыз. Күптән түгел ураза гайты булыбызды. Шу бәйрәмне инде бүтән Килдебәк авыл җиренә кергән авылларда билгеләп үттеләр. Кешеләр намазларга катнаштылар, бәйрәм намазларында. Шундай әйтәсе килә, безнең менә Мәртин авылында 30-га хуҗалык булса да, анда барлыгы инде 57 кеше безнең прописка буенча яшиләр. Әмма ләкин җәй көне әбиләр Сабада, читтә тарафтан әбиләр үзләренең туган якларына кайтып, җәйләрне шунда үткәрәләр. Хәтта менә шу авылда дагы инде 60 кешегә якын намазга килүче булды, бәйрәм намазына. 2016 елның көзендә шушы Мәртин авылында мәчеткә нигез салынды. Әлбәттә, аның эшләре алдан башланылды, чөнки проект эшләре бары, җирне оформиту, рәсмиләштерү бу эшләр башкарылды һәм инде 16 елның көзендә нигез салынып, авыл халкының көче белән бу эш башланды. Җаваплылыгы шикләнгән Лука Саба җәмгыятендә дә төзелеш эшләре тулы көченә башкарыла. Максатлары киләчәктә 3нче корпусны сафка бастырып, кәҗә малының санын арттыру. Моның белән бәйле рәвештә 30лап кеше эшләгән җәмгыятьтә эш урыннары тагын да артачак. Төзелешне безнең Акташ оешмасы башкара. Бүгенге көндә инде күрүебезчә безнең төзелә торган бинаның стеналарының эше бетте. Түбә ябу мәшәкатьләре белән оештыру эшләре белән йөрибез. Бу бинаның мәйданы киңлеге 34 метр, озынлыгы 224 метр. Бу инде киләчәктә безгә яңадан 2000 баш кәҗә баш санын арттырырга мөмкинчелек бирә. Бүгенге көндә безнең баш саны 3500 артык дип әйтергә кирәк. Яңадан 2000 баш, шуңа өстәп баш санын арттырырга мөмкинчелек булачак.
Язның соң килүе җәйнең бер айы яңгырлы булу авыл хуҗалыгына төзелеш эшләренә бераз кымаушаулык тудырса да киртә куя алмый. Туктар авылында Голландия технологиясе буенча 210 башка исәпләнгән роботлаштырылган ферма төзелә башлады. ПМК 159 оешмасы бетон плитәдән юл җәеп куйган, Акташ оешмасы тиздән төзелеш эшен башлап җибәрәчәк. Монда безнең бүгенге көндә юл эшләнде һәм инде шу 10 көн эчендә Голландиядан төзелеш өчен, ферма төзелеш өчен клюшкалар кайтарылачак һәм башка төзелеш материал кайтарылачак, Акташ оешмасы төзелешне башлаячак инде. Мәртин авылында төзелеп килүче мәчеткә нигез 2016 елның көзендә салына. Барлык эшләр халык ярдәме һәм әтиләре шушы авылдан булган эшмәкәр бер туган Галиевларның матди булышлыгы белән башкарыла. Шушы көннәрдә мәчетнең манарасы эшләнә, атна 10 көннән тәрәзә кую һәм түбәне ябып бетерү бурычы тора. Шулай ук газ үткәрү өчен материал барлау бара. Үткән елларда халык күпләп яшәгән, үзенең урта мәктәбе булган авыл тарих кабатланып бәлки киләчәктә кабат гөрләп торыр, ә мәчет төзелү моның матур башлангычы булсын иде. Акылга зәгыйф балалар йорты-интернатында тәрбияләнүчеләр кимчелекле, ләкин берсе дә кимсетелгән түгел. Янарында һәр вакыт игелекле шәфкать туташлары, тәрбиячеләр, санитарлар бар. Алар өчен бөтен мөмкинлекләрне булдырырга тырышалар. Ел сайын тормышыбызда ниндидер яңалыклар һәм үзгәрешләр була тора. Үзгәреш җирләре картлар һәм акылга зәгыйф балалар йорты-интернатында шитләтеп үтми әлбәттә. Балалар һәм картлар йорты-интернаты директорлары бер-берсенә барып тәҗрибәләр уртаклаша, яңалык эзли. Бәйрәм ашы кара-каршы дигәндәй, Утар балалар йорты директоры Имам Гареев башта үзе Кырымда булып кайткан булса, быел алар үзләре бирегә килгәннәр. Биредәге хезмәткәрләр юкка сайланмаган дигән нәтиҗәгә киләсең. Барлык әйберләр дә безне шаккатырды, ди Евпаталей, инвалид һәм картлар йорты-интернаты директоры Ольга Аджимулаева. По приказу нашего министра Романовской Елены Васильевны была создана делегация из двух директоров, я и Бабеков Рустем Энверович, для посещения ваших домов-интернатов вашей республики. В частности, мы сегодня присутствуем в вашем районе. Конечно, передовые технологии в социальной сфере в вашей республике шагнули очень далеко. Видно, что руководство республики, руководство районов прикладывают очень много сил и делают очень много для таких учреждений, для людей, обделенных жизнью. Особенно, конечно, это касается детских учреждений. Мы посмотрели и спальные корпуса, мы посмотрели ваши рабочие кабинеты, мы посмотрели территорию замечательную, зоопарк. Все нас очень сильно впечатлило. И вы знаете, действительно, обмен таким опытом, он идет на пользу. В Республике Крым очень большое внимание тоже уделяется социальной сфере, и руководство нашей республики очень внимательно отслеживает этот пласт. Наверное, еще, конечно, проблемный, да, но выделяются тоже колоссальные средства. У нас выделены средства на строительство 3 новых домов-интернатов психоневрологических, чего, конечно, очень долгие годы не было вообще в республике. А сегодня уже мы потихоньку начинаем поступательно развиваться в положительном плане. Ну и, конечно, наши такие командировки, поездки по другим регионам, они, безусловно, привносят в нашу работу положительные эффекты. И спасибо большое вам за такое внимание, за такое гостеприимство. Бүгенге көндә Утар балалар интернатында 79 бала тәрбияләнә. Өстәмә тәрбиячеләр дә алынган. 1 сентябрьдән бөтен балалар да белем ала башлаячак. Яңа төрле «Я могу самостоятельно жить» программасы да гамәлгә кергән. Карашакта Мәскәүнең указы бар программа «Я могу самостоятельно жить» балачага үзем генә яшәй алам дип. Менә шул тип буенча без 2 баланы аерым квартирага дип грант буенча 3 миллион акчалаганык. Анда инде бөтен нәрсә холодильниге, урын җире, кровати, кухнялары, стиральный машиналар бөтен шул суммага кергән. Булар әкренгә
үзләренең пенсия акчаларын алып тәрбиячеләр белән кибеткә барып продукция алып үзләре ашарга әзерләргә тиеш инде. Дальнейшем каралган инде менә бу яңгы зәрине без августта ача калсак, иске лежащины шул семейный тип дигән шул программа буенча балаларны һәрберсенә аерым бүлмә биреп, аерым яшатып карарга инде үзләренең пенсия акчасына. Ул булмый торган эш түгел, була торган эш. Бу империя Владимирский областта булды инде, Кырымда да менә без узган ел барып кайттык, Владимирга да барып кайттык. Анда да шушы программа белешиләр. Бу Кырым делегациясе шул программа нигезендә тоже безнең Татарстанга килделәр. Кырым кунаклары лесхоз кортлар һәм инвалидлар йортында да булып кайтканнар. Әлеге сәфәрдән алар үзләренә иң яхшы тәҗрибәләрне тупларга тырышты. 8 июль гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык көне якынлаша. Районыбызда күпне гаилә яши кадәр яшь бар бу җаваплы адымга бара. Һәм башка бик күп сорауларга җавап табу өчен безнең иҗат төркеме әлеге көн уңайыннан районыбызның гражданлык хәлләр актларын теркәү бүлеге эшчәнлеге белән танышып кайтты. 18 гасыр башында Россия империясендә гражданлык актларын теркәү ширкәү карамагында була. Бер гасырдан соң 1917 елда ЗАГС буларак оешып эшли башлый. Шуннан бирле 100 ел вакыт үтеп тә киткән. Әлеге бүлекнең эшчәнлеге күп кырлы, халыкка иң кирәкле документларны нәкъ менә алар тапшыра. ЗАГС бинасы беренче этажында, администрацияның беренче этажында урнашкан. Безнең 2 бүлмә, бер бүлмәдә безнең архив, икенче бүлмәдә без халыкны кабул итәбез. 7 төрле акт төзибез. Шул туу, үлү, улукка алу, язылыштырабыз, аерылыштырабыз, исемне алмаштырабыз һәм улукка кузылыкка алабыз. Башка төрле эш бар. Без хата киткән аклар китапларының битләренә үзгәреш кертәбез. Архивны электрон формага күчерү өчен без җәйлеккә алдык бер кеше. Ул кеше, ул кыз бала китапны алып, китапта язылган акларны компьютерга күчерә. Ничек китапта кертелгән ул язу, шулай итеп ул күчерергә тиеш була инде. Эше бик җаваплы. Чөнки ул безнең һәрбер кешенең тормышы, тарихы. Кеше күп килә. Ул вакыт элек хата җибәрелгән күп язмалар бар. Шуны үзгәртү кертү өчен безнең бүлеккә мөрәҗәгать итәләр. Баш белгеч Зинфира Маликова әлеге бүлектә 5 ел эшләп барлык нечкәлекләрне өйрәнергә өлгергән. Халыкны елмаеп каршыла, гозерләрен игътибар белән тыңлый ул. Без нигездә яңа туган балаларга туу турында таныклык, үлү турында таныклык, язылышу турында таныклык, аерылышу турында таныклык һәм баланың атасын билгеләү турындагы таныклыкларны тапшырабыз. Эшеңне яратмасаң авыр булыр иде. Үз иткәч көннең күп төрле мәшәкать белән үтеп киткәнен сизми дә каласың ди. Әлбәттә, халык белән эшләүе җиңел түгел. Безнең отделга төрле мөрәҗәгать белән киләләр. Без аларның һәрберсен кабул итәргә тырышабыз. Һәрбер сорауларны җавап эзләп табарга тырышабыз инде. Шулай булса да, эшкә яратып киләбез, халык белән яратып эшлибез. Һәм Алла Тәгалә шулай эшләргә язсын. 2010 елдан бирле районыбызда мәхәббәт һәм тугрылык көнендә бер авыл җирлегендә яшәүче үрнәк гаиләгә мәхәббәт һәм тугрылык медале тапшыру күркәм традицияләрнең берсе. Быел аңа лесхоз бистәсендә яшәүче Сафиннар гаиләсе лаек булган. Дамир абый белән Рәсимә апа 27 ел матур гаилә булып гомер кичерә. 2 ул тәрбияләп үстергәннәр. Бүгенге көндә районыбызда якынча 8785 тулы гаилә яши, ә барлыгы 11400 гаилә бар. Узган июнь аенда районыбызда 6 пар язылышкан булса, июль аена 29 пар никахларын рәсмиләштерергә гариза тапшырган. Бәйрәм көнендә бер-береңә ромашка бәйләме бүләк итү гадәте бар. Бу көн гаилә корыга теләүчеләр арасында да популяр. 8 июльдә районыбызда 4 яңа гаилә теркәләчәк. Мәхәббәт һәм тугрылык көне уңайыннан барлык райондашларыбызны котлыйсы килә.
Безнең гаиләләр нык булсын, озын гомерле булсын, балалар күп тусын, һәрберегезгә иминлек, тазалык, саулык телибез. Бүген сезгә җиткерәсе яңалыклар шулар иде. Саба дулкыннары телевидениесе үз эшен алга таба дәвам итә. Рекламадан соң җырлы бүләк тапшыруында очрашырбыз.